Республика күләм Фуат Садриев укулары 2 елга бер тапкыр туган телгә, татар әдәбиятына гашык мәктәп укучыларын һәм укытучыларны үзенә туплый. Гимназия бизәкләре вокаль ансамбле аларны һәрвакыт матур чыгышлары белән каршы ала. Быелгы чараны район башлыгы Альберт Хуҗин ачып җибәрде. Фуат укулары ул бит аның турында гына түгел, ул язучының язмышы да түгелме? Ул гомумән тагын бер тапкыр менә монда җыелган кешеләргә, сезгә, балаларга, укучыларга аңлатырга нәрсә бирәсең ул китап уку? Киләчәктә бу укуларны туктатмаска иде. Менә хәзер тел мәсьәләсе бик җитди тора безнең. Телдән башка бер нинди фәнне дә үзләштереп булмый. Шуңа күрә татар телен үстерүгә дә бу бик зур йогынты ясаячак. Конференция 4 секцияда алып барылды. Мәгариф ветераннары Мөҗәһит Әхмәтҗанов, Лилия Садриева, Фуат ага үзе дә балаларның, мөгаллимнәрнең чыгышларын тыңлап бәя бирде. Әлмәт язучылар оешмасыннан да вәкилләр килгән иде. Безнең Әлмәт бүлеге бик горурлана. Фуат Садриевның үзе белән һәр даим аралашып яшәүебез белән без бик бәхетле һәм без килеп яңа яза башлаучы яшь буын язучыларының да Фуат абыйга бик рәхмәтләре бик зур. Мин инде бу укуларның беренчесендә катнашканым булды. Менә бу укулар кирәкме дигән сорау бар. Мин бик кирәк дим. Чөнки бу беренчедән безнең районның горурлыгы булган Фуат абыйны әле онытмавыбызны, аның әле иҗатының яшәвен, дәвамчанлыгын күрсәтә. Мөслимлеләр белән бер рәттән конференция эшендә Аксубай, Актаныш, Спас, Минзәлә, Сорман, Тукай районнарыннан да катнашучылар килде. Педагог һәм остаз елын исәпкә алып, мөгаллимнәр 2 секцияда чыгыш ясады. Алар Фуат аганың һәм төбәк язучыларының әсәрләрен кулланып, дәрес һәм сыйныфтан тыш чаралар үткәрү, ватанпәрвәрлек тәрбияләү ысуллары буенча тәҗрибә уртаклашты. Моя кадәрдә катнашканым бар иде. Быелгысында инде башлангыч сыйныфларда әдәби уку дәресләрендә патриотик тәрбия темасын алдым. Быел да инде җиңәргә өметләнәм. Мәктәп укучылары үзләренең фәнни тикшеренү эшләрен 2 секцияда тәкъдим итте. 9 укучы Фуат Садриев әсәрләрен төрле яклап тикшерсә, 14 укучы төбәк әдәбияты һәм сәнгатенә зур өлеш керткән язучы шагыйрьләр, галимнәр һәм сәнгать әһелләре иҗатын өйрәнгән. Мин бүген чарага Илсә абый турында эзләнү эшендә эшләп килдем. Ул безнең авылда бик атаклы шәхес. Мин аның турында бөтен дөньяга танытасым килә, чөнки ул безнең авылдан. Мин аның белән бик горурланам. Рәхмәт әтием әсәрен әзерләдем. Бу әсәр миңа бик ошады. Монда бер малай турында бара. Аны әтисе дөрес эшләмичә, аның аркасына шиш чыгарып, бик үкенә һәм ул аның үлгән көннәрендә әйтә: "Улым, гафу ит инде мине", ди. Чара ахырында җиңүчеләргә һәм лауреатларга Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының дипломнары, барлык катнашучыларга да истәлекле бүләкләр тапшырылды. Туган телендә уйлый, фикерли белүче, иҗат итүче укучылар булганда әдәбиятыбызның киләчәге барына әле ышанып була. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.